Эфирден алқылар вақты студияда Олсын Риева исемісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Келешек ешлер құлында. Ознақайда яңа түзіклендірілген еш-өсмірлер клубы ашылды. Истәлекле митинг. Қолабызда суғышшан харекетлер ветеранлары күні оңайынан истәлекле митинг узды. Иммерсив театр, Әлмәт драма театры яңа юнәлеш үзләштірә. Ознақайға ішіліклі сәфер білән Татарстан Республикасы Ешлер эшләре министры Ринат Садыков келді. Ол шәһәрдә яңа төзекләндерелгән микс яшь-үсмерләр клубы ачылуда катнашты. Солтангалиев урамында 27-нче йортта урнашкан клуб республика программасы нигезендә төзекләндерелгән. Гомуми мәйданы 673 квадрат метр. Ачылу тантанасын безнең хезмәттәшләребез күрә алды. Сүз Эльмир Шәрифуллинга. Чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, районның актив яшьләрен яңа заманча мәйданчык ачылу белән котлады. Шушы үзебезнең микс дигән ыкъелгасына карата без аны шул исемне куштык. Ато бөтен җирдә Чатыртау безнең бит ыкъелгасы да бар. Проектның идея авторлары районның яшьләр эшләре идарәсе һәм ул министрлык тарафыннан хупланып, яшь-үсмерләр клубларына ремонт үткәрү республика программасына кертелгән. Клуб бинасын капиталь ремонтлауга, территориясын төзекләндерүгә, җиһазлар һәм инвентарь сатып алуга гомуми суммада якынча 60 миллион сум акча бүлеп бирелгән. 1976 елда төзелгән яртылаш ташландык бина елдан артык вакыт эчендә сыйфатлы һәм үз вакытында заманча хәлгә китерелгән. Тантана барышында төзүчеләргә дә рәхмәт хатлары тапшырылды. Һәм менә ул дулкынландыргыч мизгел. Торжественное открытие подросткового клуба «Микс». Давайте на счет 3. Раз, два, три! Замечательно, друзья мои! Уңайлы, якты һәм иркен студияләрдә талантлы яшьләр үзләрен иркен тота. Кемдер һөнәр сайлау буенча осталык дәресләре үтә, кемдер радио илем тәсирләренә өйрәнә. И можно мерить эти розетки, разные электричества. Сейчас я измерю это хром. Это минус, это плюс. Красный минус, черный. Клубның бурычы спортның техник төрләре буенча, шулай ук патриотик клубларны, радиоспорт берләшмәсен, парапланеристлар, патриот клубларын берләштерү. Монда төрле чараларда, төрле юнәлешләрдә яшь-үсмерләр үзеңне күрәләр, анда эшлиләр, яңа нәтиҗә алалар. Шуңа күрә безнең өчен ул бик мөһим эш. Бу клубларның төп максаты үсеп килүче буынны гражданлык һәм патриотик яктан торгызу, шулай ук спорт, туризм, туган якны өйрәнү белән актив шөгыльләнүгә җәлеп итү. Яшь-үсмерләр клубының эш концепциясенә һөнәрчелек остаханәләре, шул ук вакытта сәламәтлеге ягыннан мөмкинлеге чикле балалар өчен радиоклуб һәм яшьләрне төрле бәйгеләргә, олимпиадаларга, конкурсларга әзерләү өчен махсус зоналар кертелгән. Шул рәвешле, әлеге клуб киләчәктә эшче һөнәрләрне пропагандалауга, шул ук вакытта үсеп килүче буынның фәнни-технологик үсешенә этәргеч бирәчәк. Эльмира Шәрифуллина, Руслан Ярмиев, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясы. 1 июльдә Колабызның Хәтер мәйданында хәрби хәрәкәтләр ветераннары көне уңайыннан истәлекле митинг узды. Ул төрле вакытта Әфганстан, Төньяк Кавказ һәм башка кайнар нокталарда хәрби бурычларны үтәүчеләрне, махсус хәрби операциядә катнашучыларны, аларның гаилә әгъзаларын һәм һәлак булган иптәшләренең гаиләләрен берләштерде. 1 июля – День ветеранов боевых действий. Особое значение этот день приобретает в год защитника Отечества. Бу көнне илнең барлык почмакларында кулларына корал тотып, тарихыбызның төрле чорларында үз бурычын үтәп, ватан мәнфәгатьләрен яклаган кешеләрне искә алалар. На самом деле история России такова, что Чынлыкта Россия тарихына күз салсак, аңа һәрвакыт сакланырга туры килә. Һәм менә бүген сез биредә басып торучы ветераннар, илебезне яклаучылар, бөек ватан сугышын саклаучыларның варислары, без горурланабыз һәм сезгә рәхмәт белдерәбез. Той великой войны, которой уже 80 лет мы праздновали
Ветераннарга рахмат сүзләрен район башлыгы урынбасары Роза Афлатунова җиткерде. Ул билгеләп үткәнчә, ватанны саклаучыларның тормыш юлы яшь буын өчен батырлык, ныклык һәм рух көче үрнәге. Мы гордимся вами, наши офицеры, участники боевых действий. Огромные слова вам благодарности за ваш подвиг, за ваш воинский долг, за вашу честь и службу. Сугыш низагларында гомерләрен курбан иткән каһарманнар истәлегенә 1 минутлык тынлык игълан ителде. Шулай ук килешүләр сугыш хәрәкәтләре ветераннары хөрмәтенә чәчәкләр салдылар. Ознакайда медицина хезмәткәрләре көненә багышланган тантаналы чара узды. Анда район җитәкчелеге, Ознакай үзәк район сырхауханәсе хезмәткәрләре, ветераннар катнашты. Хотим пожелать вам, чтобы вы всегда слышали только искреннюю благодарность за свой нелегкий труд. Бәйрәм залында амбулатория, фельдшер-акушерлык бүлеге мөдирләре, сәламәтлек саклау өлкәсенең ветераннар профсоюзы активы, врачлар, шәфкать туташлары, административ хуҗалык бүлеге хезмәткәрләре. Аларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов сәламләде. Часто забываем про свое здоровье и здоровье своих близких. То есть и про себя тоже не надо забывать, и про своих близких не надо забывать. Поэтому здоровья, успехов в нашей очень тяжелой работе. Баш табиб Илдар Шихапов үз чыгышында медицина хезмәтенең асылын билгеләп, коллективның бердәм булып куелган максатларга ирешә баруын ассызыклады. Очрашу барышында бер төркем медицина хезмәткәрләренә төрле дәрәҗәдә бүләкләр тапшырылды. Алар арасында хастаханәдә 2009 елдан фидакарь хезмәт куючы Гөлсия Талипова да бар. Бүген мен медицина училищесын тәмамлагачтан Ознакай үзәк шифаханәсенә эшләргә кайттым. Балалар хастаханәсендә инде 16 ел үземнең шушы һөнәремә тугры калып эшлим. Гөлсия Талипова ел табибы Ак чәчәкләр республика бәйгесендә катнашып, ел медицина хезмәткәре номинациясендә лауреат исеменә лаек була. Бу җиңү өчен ул гаиләсенә рәхмәтле. Шушы җиңүемә беренче чиратта инде минем балаларым, гаиләм бик нык ярдәм итте, терәк булдылар һәм үзебезнең баштабыз Илдар Фиралычка бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки ул бит инде ышанып мине сайлаганы өчен, шуңа күрә бик зур горурлык булды инде бу миңа, үзем һәм хезмәттәшләрем өчен. Сәламәтлек өлкәсендә кыю хезмәт куючылар катнашында узган чара күңелле концерт программасы белән бизәлеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Июльнең 1 шимбәсендә халыкара кооперативлар көне билгеләп үтелә. Бәйрәм Берләшкән Милләтләр Оешмасы Генераль Ассамблеясы резолюциясе белән 1992 елда гамәлгә куелган. Республикабыз тарихында да кулланучылар җәмгыятенең бер гасырлык якты эзе бар. Бүген Әлмәт районы кулланучылар җәмгыяте коллективы һәм ветераннары оешуга 95 ел тулуны бәйрәм итте. Әлмәт районы кулланучылар җәмгыятенә рәсми рәвештә 1930 елда нигез салына. Ул пайчыларның товарларга һәм хезмәтләргә ихтыяҗын акчалата, матди взнослар һәм эшкуарлык эшчәнлегеннән кергән керемнәр хисабына канәгатьләндерү өчен оештырыла. Ягъни мәсәлән, берсе ит сөт җитештерә, икенчесе яшелчә, җиләк-җимеш үстерә, өченчесе тегә, башкасы җиһаз ясый. Алар арасында тиешле товар алмашы булсын өчен үзара килешенгән дәүләт дәрәҗәсендә теләктәшлек күрсәтелә торган товар алмашының уңай бер төре була инде. Әлмәт районы кулланучылар җәмгыятенә нигез салынган 1930 елның җәендә үк составында 68 кибет һәм 14 авыл хуҗалыгы җәмгыяте була. Соңрак ашханәләр ачыла, кооператив хуҗалыклар оештырыла. Җәмгыять икмәк заводлары, яшелчә саклагычлар, тегермәннәр төзи. Бөртек, бәрәңге, атланмай, бал, сөт, йомырка, йон, күн һәм кыргый җиләк-җимеш киптереп әзерли. 40 елларда авылларда да магазиннар эшен башлый. Алар азык-төлек һәм беренчел кирәк яраклардан тыш велосипедлар, патефоннар, тегү машиналары, кесә сәгатьләре, китаплар белән сәүдә итә. 50 елларда халыкка көнкүреш хезмәте күрсәтү киң тарала. Ул күркәм традицияләр бүгендә яши. Сәүдә, җәмәгать туклануы өлкәсендәге хезмәтләрдән тыш, җәмгыять коллективы экологик торышны яхшыртуда да үз өлешен кертә. Бүген халыкның төп теләкләрен, төп хаҗәтләрен үтибез. Ул инде беренчедән ул сатып алу булса, шулай ук менә кечкенә авылларда, бөтен авылларда кибет юк, анда без автолавка белән чыгабыз.
Шулай ук менә без бүген шунда үткәрә безнең общественное питаниебез эшли. Шулай ук ипи җитештерү, кондитер продукцияләр җитештерү буенча да безнең Абдрахманда Елхавада эшлибез. Инде менә 5 төрле лимонад та җитештерәбез. Шулай ук заготовка буенча дип әйтсәк, ул инде менә эретерлек тиресе җыю, шулай ук сарык яны җыю буенча да эшлибез. Халык авылларга да чыгабыз, үзләре дә китерәләр. Шулай ук даруләннәр җыябыз, анардан инде витаминлы 5 төрле чәй ясыйбыз. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Ихдинас сиратал мустaqim. Әлмәт кулланучылар җәмгыяте оешуга 95 ел тулу уңайыннан оештырылган бәйрәм Коръән мәҗлесе белән башланып китте. Мәрхүмнәрнең рухы шат булсынга, бүгенге коллективның хезмәт ветераннары, дәвамчылары исәнлегенә, бәрәкәтенә дуа кылынганнан соң бәйрәмнең рәсми өлешенә күчтеләр. Мул табын артында хәл-әхвал белештеләр, һәркем үз истәлекләре белән уртаклашты. Кооперациядә армиядан кайтып 55 елдан башлап 62 елга кадәр эшләдем. 62 елдан председатель силпа ясалар. 72 yılga kadar sirpa председатель bu işlep, ondan председатель kolkuzga savaldılar. Kolkuzda 21 yıl artık işledim. Zastugu ordenlerim var, medallerim küp. Büyük mağlub zaslуженный, indi zaslуженный. Kooperasyada bulanda, Patrik kooperasiya presidentti bulanda, даже Moskovda kooperatorlar sizinde katlaştım. Bulmagan urun kalmadı. Şimdi maktab urunlarda köy işledim. Yaş vakitte bir anlap da bitirmesek, onları bir retten kirip gidersen, köngülün bilen, canın tenin bilen, işinle birip işlesen, yaratıp işlesen, barısı da tez bargan gibi, barda jеңел ötken gibi bula. İşleyen vakitte türlü vakitler bolgandır indi. Sovet çırında bir türlürek bu çırva köşkeç, ikinci türlürek her yılının her ösesinin türlü vakitleri bula. Her halde mındakine kelip jetken biz очень rады. Sizni çın keldim. Kooperatsiya bayramı bilan tabriklaydim. Öz ismimden, kollektiv ismimden. 95 yıl içinde Әлмәт кулланучылар җәмгыяте меңәрләгән район халкына хезмәт күрсәткән. Йөзләгән кеше шул системада эшләп лаеклы ялга чыккан. Үз күркәм традицияләрен алмашка килгән буынга тапшыра алган. Бүгенге көндә кулланучылар җәмгыятендә 210 ветеран бар. Бик дус тату иттереп яшибез. Һәрбер бәйрәмнәрдә очрашабыз, туган көннәрне бергә үткәрәбез. Үзебезнең кулланучылар оешмасы Җәлил Мисбахович безнең өчен бик тырыша, бик кайгырта. Күпме нинди генә гозер белән керсәк тә бөтен просьбаларыбызны үти. Рәхәт итеп, тату иттереп, матур иттереп, дус итеп яшибез. Молодец, Ол ничек иттереп, матур иттереп эшләде. Хәзер менә ветеран булачакта булгачта инде безнең активыбызда молодец, рәхмәт. Мубарак. Бәйрәм булгач бүләкләре дә молдан булды. Кулланучылар җәмгыяте үз эшенә лаеклы өлеш керткән хезмәт ветераннарына бүгенге күркәм традицияләрне дәвам итүче алдынгыларга лаеклы бүләкләр тапшырдылар. Ветераннарыбыз исеменнән дә, эшчеләребез исеменнән дә Алла рәхмәтләрен белдереп әйтәм. Безнең оешманың сакланып калуына, эшчәнлегебез саклануына безнең рәисебезнең Рөстәм Нургали улы Минихановның өлеше бик зур. Шулай ук Татпатрик союз җәмгыяте җитәкчесе Рашат Рифкатович Шаймардановның да өлеше бик зур. Шулай ук элеккеге шәһәр һәм район администрациясының да өлеше бик зур. Инде без әлеге шәһәр район администрациясе белән дә тыгыз элемтәдә эшлибез. Бүләк алучылар арасында 11 яшьлек Саша да бар. Ул әнисе Гөлнара Әхлиуллинаның уң кулы. Укудан буш вакытында каникул чорында эшкә өйрәнеп үсәргә теләгән егетне биредә һәр чак җилкендереп торалар. Алмашны бүген үк әзерләргә кирәк. Радифа Номанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Быел Әлмәт драма театры үзен яңа юнәлеш иммерсив театр буенча популярлаштыра. Татнефть хезмәткәрләре һәм ветераннары әлеге форматның уникальлеген Татнефть профсоюзның 75 ел яхшылык тудырабыз грант программасы кысаларында гамәлгә ашырылган театр эштән караш проекты ярдәмендә шәхсән бәяли алдылар. Алар белән Ләйсән Галиева аралашып кайтты. Проект авторы технологик үсеш үзәге белгече Азалия Халиуллина. Аның инициативасы традицияләр энергиясе номинациясендә җиңә. Шуның белән профсоюз әгъзаларына, аларның гаиләләренә, шулай ук ветераннарга Әлмәт драма театрының йорт иммерсив спектаклен карарга мөмкинлек бирә.
была идея собрать не только коллектив, но и ветеранов. Коллективны гына түгел, ветераннарны да җыеп, аларга Әлмәтнең тарихи мирасын искә төшерү идеясе дә бар иде. Спектакль барышында ук яныма ветераннар килеп, яшьлеккә кайткан кебек булдык диделәр. Чыннан да 60-70 елларда шулай иде дип исләренә төшерделәр. Һәм аларның йөзләренә, янып торган күзләренә карау бик мавыктыргыч иде. 70-е годы. И было очень интересно смотреть на их лица, как они сопереживали, и горящие глаза, которые вспоминают свою молодость. Просвещение. Искәртеп үтик, йорт спектакль променад шәһәр тарихы аның төзегән кешеләр турында сөйли. Тамашачылар бу хәлне күзәтеп кенә калмый, вакыйгаларның бер өлешенең катнашучысына да әверелә. 60-нчы еллардагы калабыз атмосферасына чума. Әлмәттә дусларым уеннан шалтыратып телефоннан квартира алып бирү, аңа берни тормый. Туктале аның башына тай типкәнләр. Татнефть системасы хезмәткәре Алия Асылгәрәева Әлмәткә төньяктан 2018 елда күчеп килә. Аның өчен бу спектакль шәһәр тарихы белән аеруча танышу мөмкинлеге була. Бергә катнашкач, ара якыная, дуслаша мәгълүмат туа. Бу эш өчен дә файдалы. Бу мероприятиедә катнашкачтан уйга берничә уйлар килде. Мондый мероприятияны оештырырга мөмкинлек бар икән. Һәм анда катнашырга, коллективны берләштерергә. Сүз уңайыннан Азалия Халиуллина проекты театр белән генә чикләнми. Август айында грант ярдәмендә Шигыр нефть музеена экскурсия да планлаштырыла. Анда катнашучыларны кызыклы мастер-класслар һәм төбәкнең нефть сәнәгате тарихы белән танышу көтә. Я смогла доказать Хамаду, что любовь существует. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.